Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири безнең бүгенге чыгарылышты. Татарстан Россия күләм һәм халыкара дәрәҗәдәге һөнәри осталык буенча ярышларда кабат югары нәтиҗә күрсәтте. Җиңүчеләрне бүләкләү тантанасыннан безнең репортаж. Мобилизацияләнгәннәрнең гаиләләренә булышучы ярдәм янәше помощь рядом хәрәкәте эшчәнлеген җәелдерә. Аларга нинди сораулар белән мөрәҗәгать итәләр? Таныш булмаганда Мустай Кәрим. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында Мустай документаль фильмы тәкъдим ителде. Ярдәм янәше помощь рядом республика иҗтимагый хәрәкәте мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләренә ярдәм күрсәтү буенча брифинг оештырды. Күпчелек нинди сораулар белән мөрәҗәгать итте, алар ничек хәл ителә? Алия Галиуллина ачыклады. Белгечләр мобилизацияләнгән гражданнарның гаиләләреннән килгән төрле үтенечләр кабул итә. Алар белән даими элемтәдә тора. Шулай ук кайнар линия эшли. Һәр 10нчы мөрәҗәгать психологик ярдәм күрсәтү. Республиканың төрле районнарында гуманитар ярдәм җыю пунктлары эшли. Мобилизацияләнгән гражданнарның иң зур теләге аларның гаиләләренә ярдәм күрсәтү. Бу аңлашыла да, чөнки күп кенә гаиләләрдә балалар олы яшьтәге әти-әниләре калган. Ниндидер сораулар бар икән, без шул гаиләләр белән нык элемтәдә торабыз һәр районнарда. Хәрби хезмәткә чакырылган ир-атның әнисе, әтисе авырый торган кешеләр икән. Аларга кырыйдан ниндидер ярдәм күрсәтергә кирәк. Шул кешеләргә социаль ярдәм, социаль хезмәткәрләрнең ярдәме бушлай күрсәтеләчәк. Күп кенә муниципаль берәмлекләрдә социаль ярдәм чаралары күрсәтелә инде. Бүген 30дан артык район мобилизацияләнгән гражданнарның балаларын бушлай кайнар туклану белән тәэмин итә. Шулай ук психологик яктан һәм хатын-кызларны эшкә урнаштыруда ярдәм итү. Балаларга мәдәни ял итү, спорт чараларына бушлай йөрү, түгәрәкләрдә түләүсез шөгыльләнү каралган. Балалар үзләре дә бөтен Россия солдат хата акциясендә катнашып, хәрби операциягә киткән әтиләренә, абыйларына шул рәвешле ярдәм күрсәтергә тырыша. Шулай ук 18 яшы тулмаган балаларга 20 000 сум күләмендә бер тапкыр акчалата түләү каралган. Ул мөрәҗәгать иткәннән соң 2 атна эчендә күчерелә. Риана Савина да әнисе Гөлфия белән әлеге документны тутырырга килгән. Из соцзащиты там отправили информацию о том, по какому адресу, в какие часы, там, в какой период времени будет осуществляться прием документов. И мы поспешили быстрее сделать это первыми. Балалар бакчаларына, мәктәпләргә администрация аркылы бланклар өләштек без. Согласие на обработку персональных данных бланкын уже тутырып киләләр кайсы бирләре. Булмаган кешеләргә үзебез бирәбез, заявление белән согласиены тутырылган документлардан инде кирәк була паспорт, оригинал копия, свидетельство о рождении баланыкы, оригинал копия и банкта ачылган счетның реквизитлары кирәк. Акчаны шунда күчерәбез. Сораулар төрледән төрле, ләкин һәрбер гаиләнең мөрәҗәгате тиз арада хәл ителсен өчен шартлар тудырылган. Алия Галиуллина, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда яшьләр арасында профессионаллар тәрбияләү өчен системалы эш алып барыла. Төрле һөнәри өлкәләрдә сәнәгать дизайннан алып кунакчыллык секторына кадәр осталыкны үзләштерүче яшь татарстанлылар яшьтәшләренә үрнәк. Бу хакта республика президенты Рөстәм Миңнеханов яшь профессионалларның 10нчы ил күләм чемпионатында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында белдерде. Теманың дәвамы алдагы язмада. Хәерле көннәр барыгызга. Әнә шулай аягүрә каршы алды президентны 70 төрле һөнәргә ия булган яшь буын. Алар арасында сәнәгать дизайны компетенциясендә чемпионатның алтын призеры Сергей Кузнецов та бар. Ул декоратив агач тартмалар моделе һәм аның үзенчәлекле бизәлешен онлайн форматта ясау программасын тәкъдим иткән. Без төрле форматлар белән тартма дизайны проектын ясадык. Күрәсең, жюригә заманча матур итеп бизә ушаган. 10нчы яшь профессионаллар милли чемпионаты финалы сентябрьдә Саранскида узды. Финал ярышларында килеп тә онлайн катнашу мөмкинлеге дә бар иде. Татарстаннан 96 конкурсант катнашты. Республика регионнарның гомуми медаль нәтиҗәләре буенча 2нче урын алды. Тулаем алганда Татарстан 111 медаль яулады.
Смотрели, допустим, асимметрию людей, спины. Безнең компетенциядә гәүдә төзлеге, дөрес сотлау, йөрү, хәрәкәт итүгә бәя бирелде. Шуннан чыгып кимчелекләр төзәтелде. Сезнең һәр медалегез Татарстанның уңышы республика алга табада яшь профессионаллар хәрәкәтенә ярдәм итеп кенә калмый, аны югары стандартлар дәрәҗәсенә үстерү, тагын да күбрәк гамәлгә кертү бурычын куя дип белдерде Татарстан президенты. Сегодня в условиях проведения специальной военной операции очень важно, чтобы каждый на своем месте ответственно относился к своему делу и выбору, обеспечивал общий результат, а значит победу России. Только вместе мы сможем справиться с новыми вызовами, стоящими перед нашей страной. Очрашу соңында Рөстәм Миңнеханов яшь һөнәрчеләргә Татарстан президенты һәм министрлар кабинетының рәхмәт хатларын тапшырды. Мөршидә Җихан, Ралина Абрамова, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Ипотека буенча кредит бирү программаларыннан узган елда, быел да ташламалы ипотека ихтыяж иң зур булганнардан саналды. Шулар арасында гаилә ипотекасы программасы иң популяр. Россия хөкүмәте гаилә ипотекасы программасын 2024 елның 1 июленә кадәр озайтты. Тиешле карарны дүшәмбе көнне 17 октябрьдә илнең премьер-министры Михаил Мишустин имзалады. Программага нинди үзгәрешләр һәм яңалыклар кертелде? Бу турыда тулырак Эльза Әхмәтҗанова таныштырыр. Хәерле иртә, Эльза. Хәерле иртә, Чулпан. Россия премьер-министры Михаил Мишустин льготалы гаилә ипотека вакытын озынайту турында карарга кул куйды. Анда елына 6% тәшкил итүче трак кредитына бер һәм күбрәк бала булган гаиләләр дәгъва итә ала дип белдерелә. Мондый мөмкинлек белән балалары 2018 елның 1 гыйнварыннан соң һәм 2023 елның 31 декабренә кадәр туган гаиләләр генә файдалана ала. Әлеге программада 150 меңгә якын гаилә катнаша алачак, займнарның күләме 1 триллионга кадәр җитәчәк дип телә. Шул ук вакытта хөкүмәт җитәкчеләр ипотека программасы шартларын киңәйтү турында да фикер алыша. Мәсәлән, аның вакытын чикләмичә, һәр балалы гаиләгә льготалы ставканы торакның мәйданына бәйләп биргән ниятлиләр. Шуны да искә төшереп китәргә кирәк. Программа кысаларында алынган кредит акчаларын девелоперлардан әзер фатир сатып алганда яки төзелеп килүче торак өчен юнәлтеп була. Шулай ук подряд килешү нигезендә шәхси трак төзү өчен җир сатып алуга, бакча йорты, дача, коттедж яки таунхаус төзүдә дә әлеге кредит акчаларын кулланып була. Мәскәү һәм Санкт-Петербург шәһәрләрендә льготалы гаилә ипотекасының торак бәясе 12 миллион, илебезнең башка субъектларында 6 миллион сумга кадәр булган очракта рәсмиләштереп була. Кредит өчен кертелгән беренче акча күләме торак бәясенең 15% тәшкил итәргә тиеш. Льготалы гаилә ипотекасын 6 айга озынайту тагы да күбрәк яшь гаиләләргә торак шартларын яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк дип көтелә. Чулпан, минемчә, чыннан да бу яшь гаиләләр өчен бик тә куанычлы хәбәр. Бик зур рәхмәт, Эльза. Чыгарылышыбызны дәвам итәбез. Татарстанда алга һәм тимер ирекле батальоннарына ярдәм итү өчен счет ачылды. Республика җитәкчелеге тиз арада батальоннары экипировкалар мәсьәләсен хәл итүгә кушылды. Шулай ук Татарстанның ДАСАФ, ягъни армия, авиация һәм флотка ярдәм иткән оборона җәмгыяте дә читтә калмады. Бүгенге көндә Татарстан батальоннары ихтыяҗлары өчен республика күп санлы бронежилет, шлем, ноутбук, квадрокоптер, электр генераторлары, яктырту җайланмалары, тормыш өчен мөһим медикаментлар җыелмасы, аптечкалары, шәхси гигиена чаралары сатып алган. Республиканың ДАСАФ җәмгыяте Украинада махсус операцияларда катнашучы сугышчыларга ярдәм күрсәтергә теләүчеләр өчен махсус счет ачу турында карар кабул итте. Аның реквизитлары экранда күрсәтелгән. Шулай ук тулырак мәгълүмат белән безнең trt-tv.ru сайтында да танышырга мөмкин. Шулай ук Буа районының Зур Фроловы, Кыят, Алших авылларында яшәүче хатын-кызлар махсус операциядә катнашучыларга ярдәм йөзеннән настилкалар тегә башлады. Бер рәттән оек башлар да бәйлиләр. Әлеге хәйрия эшләрен Зур Фроловы авылында яшәүче Ольга Шевелева оештырды. Хәйрия склады базасында ашыгыч ачылган тегү цехында Алсу Самигуллинда булып кайтты. Валентина Гончарова үткәнендә китапханәче. Соңгы 2 елда хәйрия складында эшләгән. Хәзер яңа һөнәр үзләштерә. Махсус операциядә катнашучыларга ыек башлар бәйди һәм настилкалар тегә. Заманында ул үзе дә гаиләсе белән Донецкта яшәгән, ире Украинадан. Бүген анда туганнары яши. Шуңа күрә анда тынычлык урнаштыруда булышучыларга ярдәм итүне хатын намус эше дип саный. Я вяжу и носки, свитера могу вязать. Мин гольфлар, свитерлар бәйди идем. Хәзер без дус кызларым белән ыек башлар бәйдибез.
Алғы сызықтағылар үшін носилкалар кереклеген Ольга Шевелеваға Симферопольда яшәүче Дмитрий Отакой хәбәр итә. Хатын оның үлчәмнәрен өйрәнә, оннары камуфляж тукыма һәм ике яктан тоткычлар өчен кайышлар табыштыруга керешә. Аларны сатып алуга финанс ярдәме санаулы көннәрдә җыела. Закуплено 1000 метров ткани пока. Бүгенге көндә 1000 метр тукыма, 50 метр кайыш сатып алдык. Кайыш тагын кирәк булачак, чөнки бер носилкага 10 метр кайыш китә. 500 носилка тегәргә планлаштырабыз. Әзер әйберләрне 2 атнадан Казанга төяп җибәрәчәкләр. Бу вакыт эчендә 100дән күбрәк носилка тегеп һәм 200ләп оек баш бәйләп өлгертергә ниятлиләр. Хатын-кызлар хәйрия эшен киләчәктә дә дәвам итмәкчеләр. Кирәк икән башка әйберләр дә җитештерергә әзер. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Республикада гриппка һәм ковидка каршы вакцинация һәм ревакцинация кампаниясе дәвам итә. Әйтик, Чаллыдагы барлык өлкәннәр һәм балалар поликлиникаларында бу эш тулы көченә бара инде. Теманы Чаллыдан Лилия Гатина дәвам итә. Кемдер грипптан яки COVID-19-дан прививка сайлау алдында турса, Рәнисе Валиев бер юлы 2 прививка ясата. Чаллылы сүзләренчә, ел сайын иммунлаштыру аркасында гына ул бернинди дә авыруны йоктырмаган. Эштә без инде эшлибез кешеләр белән бит инде. Кешеләр белән эшләгәчтән шул ни профилактика, чтобы чирләмәскә. Шуңа жасыйбыз прививка ел сайын. Вакцинация алдыннан мәҗбүри медицина тикшерүе үткәрелә. Табиб рөхсәте белән генә грипптан һәм COVID-19-дан 2 прививканы бер юлы ясатып була. Яңа коронавирус инфекциясеннән кул башына прививка ясатырга яисә назаль вакцина кулланырга була. Ел фасыллары алмашынганда һәр вакыт инфекцион авырулар арта, шуңа да табиблар үз сәламәтлеген турында алдан ук кайгыртырга киңәш итә. Бүгінгі күнде вакцинация коронавирустан, грипптан бара, бірге бара. Бу 2 вакцинацияны бірге ясарга була һәм без бу вариантны үзебездә рекомендовать итәбез. Шуның өчен үзегезнең сәламәтлегегезне саклап калыгыз, профилактика өчен вакцинацияларны ясагыз. 3нче шифаханәдә генә дә бер тәүлеккә беренче компонент белән 20-30, икенчесе белән 50-60 кешегә прививка ясала. Шулай ук грипптан 50-60 кеше иммунлаштыру уза. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Кишер басуында уңыш алуга октябрь башында ук керештеләр. Саба районында яшәүче Илнур Сафин республиканың авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан грант отып, кишер үстерү белән шөгыльләнә башлады. Аның уңышы турында берничә минуттан соң сөйләп үтәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Табигатьне, җәнлекләрне саклау безнең изге бурыч. Мамадыш районында кыргый хайваннар өчен утлыклар урнаштыру һәм аларны тукландыру акциясе узды. Чараны Татарстанның биоресурслар буенча дәүләт комитеты оештырды. Тулырак Мамадыш районыннан Илнур Юнусов репортажы. Это необычно. Рузиля Минхаҗева кыргый хайваннарны тукландыру эше белән яхшы таныш. Аларның моңа кадәр дә урманнарга чыгып, җимлекләргә тоз салуда катнашканнары бар. Менә бүген дә дәресләрдән соң Шәйче урта мәктәбенең бер төркем укучылары, педагоглар һәм белгечләр озатуында республика күләмендә узучы акциядә катнаштылар. Чара Вятский берег аучылык хуҗалыгында узды. Без бүген пошыларга, ормандагы хайваннарга туз бирдек. Нәрсә өчен кирәк инде бу? Аларга витамин җитсен өчен. Хайваннар дөньясы объектларын файдалану һәм саклауны контроль итү буенча Мамадыш районы бүлекчәсе җитәкчесе Ринат Шакиров сүзләренчә, әлеге чара хайваннарны саклау һәм үрчетү, шулай ук алар өчен уңайлы шартлар тудыру максатларында уздырыла. Агач җимлекләр пар тояклыларга югары, ә куяннарга түбәнрәк урыннарга куела. Андагы тузны һәр квартал сайын яңартып торалар. Иң глобаль проблема дип әйтик инде ул безнең экологияны саклау. Без менә шулай үзебезнең егеребез белән шулай табигатька чыгып балалар белән аларга өстәмә теге кормнар салып менә шулай тузлар биреп балаларны әзрәк менә шул именно табигатьне саклауның, табигатьнең каян килгән нинди җәнлекләр бар урманнарда, менә шуларны аңлату өлешеннән аларны йөртәбез. Балаларга бик тә ошый. Чөнки инде хәзерге вакытта телефон заманасы. Әзрәк инде менә шулай урманнарга чыгып кергәч, алар ничектер менә чынлап та табигатька карата якынаялар алар. Бүгенге көндә Мамадыш районында 8 аучылык хуҗалыгы исәпләнә. Урманнарда кыргый хайваннар өчен мондый җимлекләр саны берничә йөздән артып китә.
Саба районында яшелчәлек белән шөгыльләнүче фермерлар күп түгел. Эшмәкәрлекнең бу тармагы күп чыгымнар сорый. Районның Юлбат авылыннан Илдар Сафин 2нче ел инде гаиләсе белән пай җирендә кишер үстерә. Бу эштә аның авылдашлары да ярдәм итә. Кишер басу кырларыннан безнең чираттагы репортаж. Саба районы Юлбат авылынан Илдар Сафин яшелчәчелекнең шушы юнәлешендә эш башлап җибәргән. 38 ел мәктәптә тарих һәм җәмгыять белеме фәннәреннән белем биргән укытучы лаеклы ялга чыккач үзенең теоретик белемнәрен практикада сынап карарга уйлый. Бу эшне алып барырга Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгы ярдәмгә килә. Авыл хуҗалыгының стартап программасында катнаштык, грант тоттык. Менә шул грант буенча безнең 24 метрга 12 метрлык авыл хранилище төзергә тиешбез. Һәм шуны төзеп башкарып чыктык. Аннан инде иске генә булса трактор алып ремонтладык, капалка алып ремонтладык, сука, әле менә быел яңа агу септергеч алып, аның бит фермерга барсы да кирәк. Кишер басуында уңыш алуга октябрь башында керешәләр. Ярдәмгә авылдашлары килә. Телефонда кишер төркеме булдырып, эш шартларын язып, кемнең вакыты, җае, теләге барларны көтеп калалар. Эштән кайтабыз, яңадан басуга китәбез. Менә ничек тә бетерергә үзебезнең басу шикелле итеп эшлибез. Без авылдашлар, күрше авыллардан дикләп ярдәм итәргә киләбез. Шушы уңышны яңгырлар яумыйча исән-сау алып чыгарга Ходай көннәрен насыйп итсә иде. Иртәнге яктан кичке караңгыга хәтле эшлибез. Акчасын да көнләтә түлиләр. Саклау технологияләре үтәлгән чиракта кишерне язын шактый кыйммәт бәягә урнаштырып, табышны арттырырга була. Илдар Сафин гаиләсе бүгеннән алга планнар кыра. Киләчәккә кишер чигендерне юдырып, махсус пакетларга төреп, сату мөмкинлекләрен карыйлар. Иң мөһиме башланган эш алга барсын. Эльза Ахмәтҗанова, Райла Галәвин, Рөстәм Хәлилов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Муса Җәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында Мостай документаль фильмы тәкъдим ителде. Фильм башланыр алдыннан тамашачылар Мостай Кәримнең 100 еллыгына багышланган күргәзмә белән танышты. Анда Кәримовлар гаиләсенең шәхси архивыннан уникаль фотосурәтләр куелган иде. Картинаның режиссеры Сәйдә Медведева Мостай документаль фильмы шигырьләр, көндәлекләр һәм проза әсәрләреннән өзекләр, язучының замандашлары истәлекләрен үз эченә алган күләмле кино тезмә. Мостай Кәримне Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимир Шәймиев белән олы дуслык җепләре бәйли. Аның истәлекләре Мостай документаль фильмында төп урынны алып тора. Әлеге фильм турында Искәндәр Гыймалтдиновның махсус репортажын иртәгә яңалыклар чыгарылышында тәкъдим итәрбез. Җәмгыятьтә китап укучылар сирәгәйде дигән фикер киң таралуга карамастан, чынбарлыкта бүген китаплар элекке чорларга караганда күбрәк нәшр ителә. Ә инде тарихи китаплар аеруча рухи яктан кыйммәтле. Мирасыбызны, тарихны чагылдырган әсәрләр дә китап сөючеләр арасында зур кызыксыну уятып кына калмый, үткәнебезне барларга ярдәм итә. Чыгарылышыбызны китап алдым кулыма сәхифәсе белән Әләлә Зайнуллина дәвам итә. Исәнмесез, татарлар батыр халык. Алар хәрбилектән бер кайчан баш тартмаган. Татар милләтеннән булган беренче төрек генералы Шакир Паша турында китап тәкъдим ителде. Пензада яшәүче милләттәшебез Фирдәүс Тумиркина үзенең ерак бабасы Шакир Яваев турында Шакир Паша эзләреннән дигән китап нәшер итте. Автор китапка язмаларны 30 ел туплый, архив материалларына, туганнарының истәлек хатирәләренә нигезләнә. Мин бик күп архивларга да яздым. Мәскәүдә дә заниматься ителдем архивларда да, Ленинский библиотекага да. Шакир Паша әтисе үлгәч, Мөхәммәд Шәриф үлгәч, күңеле күтәрелә. Аны запрещать итмиләр безнең илгә кайтырга. Ул анда бик зур кеше булса да инде, ул кайтырга тели. Бу китап да тарихи китап, монда авылым историясы да бик интересный, революция вакытында, коллективизация вакытында. Мөхәммәд Шакир Яваев 1855 елда Пенза өлкәсе Кашкару авылында Мулла гаиләсендә туа. Җинак кына татар авылыннан булган Шакир Төркиядә укып, шунда яшәп кала. Киләчәктә талантлы гаскәри Госманлы империясы генерал дәрәҗәсенә ирешә. Әлеге басманың тәкъдир итү чарасында галим Дамир Исхаков Госманлы империясының татарлар өчен ят дәүләт булмавын искәртте. Ул Хорезм шәһәр дәүләтендә булган кыпчакларның башында электән татарлар торганнар. Шуңа күрә алар безгә туганнар. Һәм бу туганлык хәзергә кадәр сакланган. Бу Госманлы дәүләтенә нигез салучы Осман һәм аның якыннары. Алар күп санлы булмаганнар. 400 шатыр белән куяннар килеп чыгып, шунда ныгып урнашып, соңыннан күтәрелгән бер кабилә.
43 бүлектен тұрған китап татар эшлеклесенең тулайым язмышын күрсәтә. Пенза өлкәсеннән чыккан милләттәшләребез шактый яши, аларның нәсел дәвамчылары яши. Инде менә Шакир Пашага килгәндә, ул Пенза, бүгенге Пенза өлкәсендә, Пенза губернасында дөньяга килеп, Госманлы дәүләтенә ул вакытта барып, менә хәрби өлкәдә хезмәт итеп, шундый зур дәрәҗәгә, генерал дәрәҗәсенә ирешкән безнең милләттәшебез үз вакытында төрекләрнең, Госманлының иң танылган шәхесләре Осман пашалар белән бергә хезмәт иткән. Дөньяның төрле төбәкләренә сибелгән милләттәшләребезнең язмышы катлаулы, әмма уникаль. Аларның тормышы һәм эшчәнлеге турында әлегә ныклап өйрәнелмәгән. Әдәбият сөючеләр игътибарына яңа татар прозасына нигез салган әсәр дип бәяләнгән Албастылар кыйссасының 2нче китабы тәкъдим ителде. Язучы Галимҗан Гыйльманов каләменнән төшкән бу әсәр бүген дә идея тематикасы, күңел гаме, өр-яңа мәгънәви ачышлар бирә. Хәтер эзләүгә корылган мәхәббәт тарихының Казан ханлыгы тарихына барып бәйләнүе шулай укучыга кызык тоелыр. Чынлап та бу әсәр мине бәхетле итте. Чөнки халыкның ихтыяҗы белән, халыкка кирәкле, халыкның теләгән, күңел теләге белән туры килде ул. Бу романны язу көч сорый. Монда бик күп серле әйберләр бар. Халык тарихы белән бәйле, халыкның рухи тарихы белән бәйле. Нидер бердәге серле магик хәтта халәтләр бик күп монда. Илебез халкының яшәешен, холык-фигылен, күңел дөньясын үзгәрткән Октябрь революциясе, гражданнар сугышы, коллективлаштыру еллары, Сталин репрессиясе, Бөек Ватан сугышы вакыйгалары Буа романының төп геройлары. Роман авторы Фирдүс Гыймалдинов роман геройларына сынау арты сынау куйса да, намус, вөҗдан, иман кебек кешелеклелек сифатларына тугры калуын ачык сүрәтли. Әлеге китапта Хәмидулла белән Сәгыйдулла исемле ике бер туганның шушы революциядан соң аерылышып китеп, аймыл булып, тормыш илләренең икесен ике якка ташлавы турында. Һәм шул ук вакытта аларны бәйләүче бер җиптә бар. Әлеге китапны укыган вакытта телесериал караган шикелле дә буласың. Бу инде авторның телевидениедә эшләүе белән дә бәйледер, әйме? Шул мөхиттә эшләүе белән, шул яктан белемгә ия булуы белән дә бәйледер. Теләсән инде авырлыкны, җәбер зулымны сабырлык белән генә җиңеп чыгарга мөмкин дип бүгенгә саубуллашам. Шушы көннәрдә Казан сөлгесе халыкара фестивалена йомгак ясалды. Чит төбәкләрдән килү шикле булу сәбәпле масштаблы чара онлайн форматта узды. Халык сәнгате безнең кабатланмас кыйммәтле хәзинәбез. Быел Татарстан башкаласында үткән Казан сөлгесе конкурс фестиваленең беренче премиясына Бельгия балериналар студиясы биючеләре лаек булды. Алар конкурска видео язма әзерләп җибәргән. Казан сөлгесе фестиваленең президенты Лима Кустабаева фикеренчә, халык иҗатына нигезләнгән фестиваль конкурсының максаты җепләрен ныгыту. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Амери бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.